Лейсен, сен келуіңге әзірлендім бик ныклап, һәм сен келер алдынан гына әле безнең тыма программасында мондый рубриканың булганы иде, эксперименталь рубрика Смак дип атала. Һәм әлеге рубриканы мен сиңа аңлатам ничек барачагын. Бу Смак дигән рубрика аңлаучы кулинарияга кагылышлы. Без хәзер ашырга пешерү, хәзер Булат Байрамовның күңелен күрер өчен аңа иртәнге яки көндезге яки кичке аш пешерәчәкбез. Рәхим итеп, менә бу махсус кибеттән барып алдым. Бу бик кыйммәтле кастрюль. Димәк, әлеге кастрюльгә хәзер ингредиентларны мин әзерләдем. Аш әзерлибез. Беренче, бәрәңге. Чистартылмаган, ләкин чистарту перспективасы бар. Чистартырга кирәк. Чистартабыз, әлбәттә. Мондый бәрәңге, менә син сайлыйсың бит бәрәңге, ниме? Әллә исә авылдан китерәләрме сезгә бәрәңге? Төрле чагы була. Авылдан чакларда була, базарга чыгып була. Менә базарда шундый бәрәңге, моны алырга ярыймы? Бу әйткәндә мин бәрәңгене үзем алмыйм. Айбас. Ну, ярыйдыр дип уйлыйм. Менә бу әйбәт бәрәңге аша, ниме? Әйбәт яңа бәрәңге. Ашка салабыз. Салабыз. Сал. Салып куй. Артына куярга. Менә салып куйды. Димәк, әлбәттә инде менә безнең шушы ингредиентларны әзерләүче техперсонал нигәдә бер генә суган биргән, бер суган җитәме ашка? Ашка җитә. Ашка җитә. Бу зур, менә күрәсең, бу зур. Бу гадәттәгәннән тыш зур. Мондай суган булмый. Бу зур әйтәм бит. Бу Америкадан кайтартылган буш суганы. Без анда суганнар ашамыз. Тыгабызмы? Салабызмы? Салып куйабыз. Әйдә, салыйк. Әрчибезме башта? Әрчимичә салабыз. Әрчибез салабыз. Йый. Так, шулай безнең техперсоналга булыр синең претензияларың. Менә шундый гына кыяр таптылар. Кыяр түгел бит, кишер. Кишер. Мин хәтта бу тыйга башладым. Бик начар кишер булса да, бик начар инде бу. Бу кишерне салырга мөмкинме? Чистартсаң булай. Ничә кирәк була безнең? Нәрсә пешерүгә карап без нәрсә пешерәбез? Менә хәзер нәрсә кирәк чыккан карыйбыз. Бәрәңге салып, суган салды. Әйдә бер икене салып кишерне. Әйдә бер икене. Ну берәү генә. Әйдә без аны бер ике дип күз аңлап китерик. Шулай дип әйтик. Дәвам итәбез. Свежий, иң мөһиме хәләл ит. Менә бу хәләл итне минемчә аны алданрак салырга кирәк иде бугай, әйме? Башта ит салырга. Башта ит салырга. Һәм башта салабыз дип. Кастрюльдә безнең ала суда салырга тканбыз ярар. Бу бит безнең программада гына. Үзе пешерә торган сусыз, мойсыз пешерә торган. Үзеннән үзе пәйда була торган кастрюль. Әйтәм бит, бу махсус кибеттән алды. Ит, ярты килограмм ит. Хәләл дуңгызныкы. Юк, хәләл бар ди, хәләл. Хәләл булсын. Ничә тәбез итне? Нә, иң беренче салып. Иң беренче, моны ничә сәгать алдан кирәк? Бер ике инде. Туга итне без икенче формага кертә алабыз. Моны кертә алабыз. Тур ялабыз, кирәк булса фарш ясый алабыз. Пилмен ясый алабыз. Так, алайса фрикадельки ясый. Фрикаделькалар ясадык ди. Шундый кичкенә генә фокус фрикаделькага әйләнә безнең итебез. Салабыз бер ярты сәгать алдан. Ингредиент. Әлбәттә. Лавр яфраклары. Бу лавр яфраклары теге игътибар иткән булсам безнең Татарстанда үскән лавр яфраклары юка агачында. Ләкин син так, монда безнең 1 2 3 4 5 4 лавр яфрагы бар. 4 күп булмасмы? Була. Әйдә икене генә салырга. Мин инде лавр яфрагы яратмыйм. Тутып тор. Әйдә, икене генә салабыз дип. Менә 2 җитте. Так, лавр яфрагын салды. Безнең тагын нәрсә җитми. Біразына май салсақ була. Біразына май қызғанша қаршы біздің шулпа істесек була. Программа бюджеті майға жетмеді. Жаңа көре білсең тақдим етем альтернатива тұз бұрыш. Тұндырамыз ма? Әйде сауыты білен бірге. Әйде сауыты білен бірге салдық. Һәм әлбәттә инде мына сиңа хәтта макароннарның алып килдем мин. Кирәкмәс? Кирәкмәсә салмыйбыз. Салмыйга ди. Кирәкмәсә салмыйбыз. Мин сиңа тырышкан 3 төрле бәрәңге, ит, суган, кишер булды. Кирәкми. Кирәкмәсә эләкми. Менә бу әйберсез хәзер булмый. Хәзер заманна хуҗабикәләре, замана хатын-кызлары дип әйтик. Менә бу нәрсә дигән монда? Галина Бланка Буль-Буль. Саласыңмы син андый гадәттә спецлар? Мондый приправалар салмый. Бәлки Булат кашар? Салып карыйк. Әз генә булса, салып карыйк. Әз генә. Салдык. Һәм әлбәттә инде хәзер бит инде бөтен кайсы гына программаны ачма, телевизордан эме, кулинар программасын бөтен җирдә нәрсәгәдер салалар. Маслины, оливки. Оливки. Бу замана таләбе. Нишләтә син? Салабызмы? Салып карыйк. Монда 2 төрле кайсын салабыз? Яшелен салабыз. Яшелен салабыз. Бөтен бергә кереп китсен. Так. Һәм хәтерлисеңдер син шундый әкият, әлегеме? Солдат бутка пешерә. Нәрсәдән бутка пешерә? Балтадан. Махсус Булат Байрамов өчен шушы тәмле ашка бу балтаны салырбызмы, юкмы? Юк, салмыйбыз. Кирәкми алайса. Димәк, салмыйбыз алайса, әйме? Юк. Кирәкми дисең. Сиңа калсын. Мысы миңа кала. Әле миндә макарон да калды, әйме? Макарон белән пешердем. Димәк, Ләйсән Гимаеваның рецепты буенча, бездә булган ингредиентлар буенча пешердек без ашның исеме? Аш булдымы бу?
Карап чык, тагын бер кат Бәрәңге нәрсә бар. шурпасы булсын инде. Бәрәңге шурпасы. Монда бүтән ингредиентлар җитдеме? Нәрсә җитмәде? Нәрсә җитмәде? Безнең су җитмәде. Су җитмәде, әз генә. Суны үзгәннәр. Су. Так. Су булды, туз булды, борыч булды. Булды. Ну мен оливки да салмасыйм, но син яраткач салам инде. Кирәк булса алабыз. Ярар. Ул пешсә пешер, ләкин тартып алам. Калсын. Димәк, хөрмәтле Тыма программасын караучылар, сезнең каршыгызда эксперименталь рәвештә Ләйсән Гимаевадан һәм әлбәттә инде миннән кичкенә генә кулинарный поединок булып узды. Әлеге бәрәңге шурпасын ашыйсыгыз килсә, шундый ук кастрюль, шундый ук бәрәңге, ләкин чынын алып, өйдә пешереп карый аласыз. Рәхмәт, Ләйсән.